Xayrlı ertə, hörmətli cəmaət. Әлі тігі кім әлі бізде? Александр деген Грибоедов. Александр Сергеевич мол. Анда бит бар горе ту машина тігі. Келгенде Чацкий ма. Чуть свет я уж на ногах, я у ваших ног деген. Шун шекелі. Мен әлі ерте. А я у ваших ног урчайтмышлы. Сізге бір иске түшкеніне сөйлесім келе. Кеше мен ауыл сағат түнне бір көрсетелер, сөйлейлер кішілер. Ерте білен түнне уянып кетсем, мен сол тігі кім нәрсе сөйлеген тыңдаймын да, дүнияда нәрсе болған, нендей вақиғалар, сол бірсін тыңдап тұрам. Айталар бет социологическая, просто социология, социум ол халықны айталар енді жамағатны, жамғиятны, социум деп айталар. Бұл социологический опрос 70, 80, 90 яштағы кішілеріні сұрағанлар. Міне қызғандығыз ма? Дүнияда нәрсе қызғандырды? О чем сожалеете? Алар айтканлар, ең бірінші орында айтканлар. Яратмаған ішімде уақытымны, ғұмырымны уздырдым дегенлер. Көрдіңіз ме міне? Кімдір міне бұл ішіне ярата? Yok, ақша керек деп нейті. Ақша келді да кетті. Уақыты ұзып кетті. Менің мәрхум бір абыйым Одессада рұқсат болсын. Ол мен сұрағаным. Аны не? Ол бек яқшы штукатуры қатта бір уақыт айтты. Мені фатирымны көрді да ғадигіне яшағанны. Юлны төлесең де мен келем де сеңе моторлап қоям. Юлны төлесең. Мен аны битараф болдым. Қазірде мен битараф. Ол моторлық бір-біріші білен ярышып. Менде менде моторлық. Ертеге кеше пластик білен мақтандылар. Бүгін ағаш білен, тағы нәрсе білен бір-бірісінен ярышалар. Мен яқшырақ болайым деп тапқанлар әлі Хазірет білен. Екеуіміз ередірек Құран оқырға. Көз алдында өтті. Неше ел бойында дәуірінде неше ғади яшадылар, ашық yüzлі. Қазір халық біраз өзгеріп кеткен, үйлері моторлаған, үстелері табун, яғни мол, жылылық біраз кимеген. Енді шул міне яратқан ішіңді мен әлі совхозда мәктепте оққанда кәже тарарға барадырым. Біз мәктепте жіберелер, мен аны айырым тағы барадырым түштенсін. Кәже тарыдырым шунда. Шунда арып қайтадырым. Шунда ақыл келді башыма. Ол яратқан бұларға тиіш іш. Шунда да яратқан ішімді туйдыра. Міне мен журналистиканы сайлап алдым. Яратқаш көп ақша да келмеді. Бізде иркішілер, жамағат, иркішілер көбісінше ақша табалмышы, қатынары аларыны қуып шығарып, мен білем енді сізге орысша айтмышы фактларын айтам. Бізде ерлер ішледі, ішіп ішуге башын салды, шул қатынар білен айырышып, нәрсе жетмеді, ақша шынки юнап төлемеділер бізде. Қатта мында Тоқай район газетіне бір 10-нан ертық деменде. Келшіп тұрайынды, дұрыстығы по Фрейду оговорка де. Ертық, пыртықны көрсетем қазір. Глава администрации башлығы емеш неткен журналистларыны барып танышқан. Ол уақытта неше ел, енді әлі ғасыр башында, әлі шул 10 елілік ме, аптыраған 4,5 мың, 3,5 мың қызмет қақы. Анда біраз гонорар берелер, енді қызмет қақы түбән, енді шуды бигрәкті түбән. Шунда айталары бізде мәселен средний пенсия составит столько тип. Бізде шул міне, нәрсе, шул уақытта мен газетте эшләгәндә Исмәт Шәдай мәйтәм, әминде шулынды зарплаты мәселен. Нишек сен ертілсаң да, тігі кімдір әйтә, 2-3 жерде эшлим дей. Нишек эшләп була? Біздің эшләгән ерлер, ақыллы ерлер әйтәдір, біздің редакцияда 2-3 жерде эшләп булмый. Бу монда хәлсіз ятасың, аякларын суырып, әлі сузып, тігі планеркаларда біздің баш бухгалтер bizini baş muharrirni құтыртадыр. Ері татар, мишар егітір. Қызғанышқа қаршы енді өліп кетті ол. Прокуратурада эшләде. Шул тігі енді орынбасар етіп болып. Шунда маржа енді баш мұхарир. Шунда
совещаниеда, утырышта баш бухгалтер кутырта редакторны безгә каршы менә ди иртәрәк китәләр, соңрак килә. Ул әйтә, мин үзем газеттә журналист булып эшләдем. Алар ди сез ял иткән чагында утыралар кайсы вакытта газет чыгарып. Алар ял көнне эшлиләр, ял бирмиләр. Миндә менә 25 ме отгул җыелды, бер көнне ачу килде дә аны юк итте дә куйды. Ял көнне эшлисең, шунасын икенче төнне язасың, шунасын икенче көнне тагы тикшереп торасың, хаталар чыкмасын дип. Вот шул, ну, яраткан эш. Ул теге хатынны да яратып алсаң, түзәсең аны минәзләрен. Яраткан хатын булса, син байлык дип нитсәң, ул икенче төрле инде кабул итәсең, инде гафу итегез, менә кемнән кагылам, кемгәдер бәлки. Тик фикеремне генә әйтәсем килә. Шул менә җәмәгать. Яраткан эш белән шөгыльләнергә кирәк, ни булса да гомер. Мин сөйлидерим кешеләр белән сөйләшкәндә, күпме сагать китә, ярты гомерегездән артык китә эштә. Сез яшисез эштә. Шуңа күрә яраткан эш булсын. Акча ул су шикелле килде, китте. Әле бер вакытта әйттем дә, шулда ишеттем берәүдән. С деньгами не так хорошо, как без них плохо ди. Акча бик ул ни? Хава шикелле. Булмаса танкытың кысла, булса сизмисең аны булганын. Шуны әйтәсе килә. Җәмәгать. Яраткан эшне шөгыльләнеп, шунда сез кешегә дә хезмәт итәсез. Безнең ушы тормышта, җәмгыятьтә, мәсәлән, әгәр дә яратмасаң эшеңне, бер кайчанда син канәгать булмыйсың хезмәт хакы белән. Канәгатьсезлек булса, син бәхет кирәк, кеше шатлана, әгәр дә яраткан эше булса, шөгыльләнсә эше белән, шунда бәхет дип үзен сизә ул. Аблай, гафу итегез инде ни? Сез хата эшлисез бәлки. Кайсы вакытта була инде бер мизгел тик эшләп теге бер мизгел алып эшләргә акча килсен дип. Агыл даими рәвештә ул, ягъни постоянно ул минемчә кешенең психикасына көчле никтер авырлык китерә. Яратмаган эшне белән. Шул теге абыем Одессада ул өчәвем укыттыкта абыйларым бер туганында икаупед бетерде, берсе ни политех бетерде, полковник милиция булды, түрә булды. Шул физкультурникны сорыйм, мен әйтәм, син бик оста эшлисең, менә нитәсең, ремонт ясыйсың, штукатур, аны хатта күбесе мактап, ул теге җәй көнне каникул вакытында эшләгән, аны җитәкчесе машина китереп, гел алып китеп, алкайтып. Мен әйтәм, ул сине бәлки посредник булып бераз алдагандыр, но ул нәрсә үрчәтмичә, чего не отнять, ул абзыйбыз бик шундый төбенә хәтле китереп, ул бер вакытта әйтә, мин ди менә ди подвалда үзенең йорты шунда, Одессаның янында гына йортында. Шунда подвалда ди стенаны ясадым, ярты көн ди ушамады ди. Бузып ташладым ди, ватып ташладым, яңадан ди төздем. Менә шундый иченнән килеп тора бер үрчәтмишлек, каты үрчәтмишле стержень. Ул анарга брак ясарга бирми. Шуңа граны чакырырга тырышалар я. Моторлап ясасын дип. Вот. Мин ага әйтәм, син инде шундый оста эшләгәч инде үрчәтмишле, безупречный, бәлки син яратасыңмы? Юк ди, нәфрәт миндә, мин аны күрәлмим, ул эшемне ди, мин яратмыйм ди. Менә ул бушка вакыт узган икән, алайса ул өен моторлады. Күрсәгез инде видеоларда безнең өендә теге bütün нәрсәне эшләп ташлап, төбенә хәтле китерә, әти мәрхүмәне гел 8 малайдан бик мактыйдыр. Инде әни яктан тарткан ул, кемдер булган безнең әни яктан шундый бик төпле, акыллы, инде уңган. Ул бүтән абыйларым төрлечә бар, мәсәлән, үрчәтмишле, руки жопы растут, андый да бездә буладыр. Ул икенче сәләт, икенче төрле сәләтләре бар яларның, мәсәлән, бу уңган ди. Икенче урында инде хәртеге социологический опрос дигәнгә мин бәлки аерым сөйләрмен әле, хәзер әйтеп салам, тиз генә менә вакыт аз калды. Анда ди икенче урында туганнар белән аралаштык дип шуны әйткәннәр. Өченче урында дөнья күрдек ди. Вот, күрмәдек ди, бик күп ди. Дүртенче урында нәрсә? Шунда игътибар иткәннәр кешеләр. Хатта ул менә мин iPhone кыйбат алмадым, машина алмадым дип берсе дә кызганмый икән, беләсезме? Миндә байлык булмады дип берсе дә кызганмый. Менә шуны уйлагыз, тирән фикер минемчә. Җәмәгать, менә шуның белән тамамларга кирәк, чөнки менә вакыт бетеп бара. Мин сезгә бу бик файдалы чыгарыш булды дип ышанамын. Исән-сау